20 saat 30 minut efirde Tatarastan haberleri programısının tüp çıkarılışı stüdyoda Fənis Kamal hayırlı kişi hazır bulaşacak temalar turunda. Хоккейға билет алу үшін су бойы шират. Ойналар, қаты ойналар. Но ертеге жеңелер деймінде бары-бір үмітім, нем шануым баш. Ақ Барсының жанатарлары білән Инзилә Хусейнова да аралашып қайтты. Холағара Қозан форумға әзірлік ішлері бара. Логистические вопросы будут обсуждаться сегодня для нашей страны. Экономические вопросы. Бұлар хақында толығырақ Илдар Сафиоллин. Алар үшін һөнәрләре зур гаиләгә тиң. Нәселе белән шушы үз язмышына, һөнәр осталыгына бирелгән шундый хыянәтсез язмыш кешеләре Бүген Казанда хезмәт династияләрен хөрмәтләделәр. Алар белән Рүзәл Шарипов аралашып кайтты. Хоккей жанатарлары үшін дулкынландыргыч көннәр иртәгә безне быелгы сезонның хәл иткеч матчы Ак Барс белән ЦСКАның Гагарин кубогы өчен соңгы уены көтә. Казан командасы кичә сериядәге исәпне тигезли алды. Ул хәзер 3-3. Бу җиңү тамашачылар өчен чын бәйрәмгә үрелде. Финалның ахыргы уенына билет алу өчен Татнефть арена кассасына халык төнге 11дә үк чиратка басты. Бүген аның озынлыгы чакрымнарга сузылды. Клуб хәтта чикләү кертергә мәҗбүр. Инзилә Хусейнова чиратның ахырыннан башына кадәр барып, тамашачылар белән кичәге уен турында да, иртәгәгә өметләр турында да сөйләште. Кичә Ак Барс жанатарларын бер утка, бер суга салды. Тик өметләрен аклады. Безнекеләр 3-0 исәбе белән өстен чыктылар. Иртәгә аларны Гагарин кубогы өчен хәл иткеч уен көтә. Жанатарлар инде төнге 11дән бирле чиратта торалар. Әйтегез әле, сез дә узак торасызмы? Әйе, иртәдән бирле торам, шират күп. Анда даже сугыш булды буга инде. Без ипләп торабыз, көтәбез. Бик зак иртәдән бирле торабыз. Күпме торасына билгеле түгел, шуңа күрә торабыз инде. Кассада билетларның бәясе 3000-нән башлап 15000-гә кадәр, тик күргәнегезчә кыйммәт диеп бер генә борылып китүче дә юк. Ничегрәк сезгә менә билетлар кыйммәт тоелмыймы? Ну, бу елны мин плей-оффта һәр уенга барган идем. Поэтому финалны инде тоже до конца торам инде. Менә сөйлиләр, что 15000 тора дип, ну барыбер 15000 торса да алам, чөнки шанам безнекеләр иртәгә җиңәрләр. Билетларны алдан алып игъланнар сайтында кыйммәтрәк сатучылар бар, бәясен 25000 сумга кадәр куялар. Ак Барс белән ЦСКА уенын карарга теләүчеләр шул кадәр күп, аларның бер юлы мөрәҗәгатеннән соң сайт эшләми башлаган. Анда билет сатуга чикләү кертелгән, бер кешегә 5тән артыкны бирмиләр. Ә кассадан үзләре килеп алучыларның кулына 2 генә билет эләгә. Билет чиратында сугышканнар да аларны Татнефть аренаның сак хезмәте генә аера алмагач, полиция чакыртырга туры килә. Көне буе кояш астында торып, кайберәүләр хәлсезләнгәндә, аңын югалткан бер кызны ашыгыч ярдәм машинасында алып киттеләр дип язалар социаль челтәрләрдә. Барслар соңгы 5 елда беренче тапкыр Гагарин кубогы финалына чыктылар. Шуңа күрә жанатарлар да бу уенны бик зарыгып көтте. Билет алу өчен инде сугышмыйлар гына. Әйтегез әле, сезгә кичәге уен ничегрәк булды һәм гомумән менә кайсы алканы кертү исегездә калды? Галимов керткәне истә калды. Дөрестән әйткәндә уйламаган идем, ул шулай ярак басып кертер иде дип мин уйлаган идем. Воротадан коридорга күчеп китер иде дип. Но кертте, шуннан мин шаккаттым бераз. Отдает шайбу Галимову, наброс, гол! 1-0! Кайсы бер вакытта була бит. Буш капкага да керте алмыйлар. Дөньягин да буш капкага барып кертте. Шуннан соң инде без бышандык барыбыз да, что Ак Барс бу финалны атачак. Кубок калачак Казанда. И Никита Дыняк забивает пустые ворота. Шушында гына ашыйлар, эчәләр, кемнәрдер хәтта үзләре белән урындыкларга кадәр алып килеп утырган. Иртәгәге кызу көрәшне күрү өчен тагын бер төн кунырга да әзербез диләр. Әйтегез әле, ничек уйлыйсыз? Иртәгә кем җиңәр, кем өчен җан атасыз? Алла бирсә, безнекеләр җиңәләр. Ак Барс чемпион булдырабыз. Кем голны кертер дип уйлыйсыз? Радуловтыр дип уйлыйм. Радулов, яратам шуны. Касса янында исә алма төшәргә дә урыны юк. Һаман якынрак басарга, берәүне дә уздырмаска тырышалар. Ә билет алып чыгучылар исә шатлыгыбыз ичебезгә сыймый ди. Иң яхшысы да, иң начары да биткән инде менә башы. Без бер 60 кешеләр булып алганыбыздыр инде, 50 кешеләр. Анда уже билетлар почти юк. Сәгать 3тән бирле менә йокысыз төн уздыру ничегрәк? Ак Барс өчен кичтән бирелде.
Ең мөһиме жеңсеннәр инде Алла берсә, Акбарс алга. Bir bilet için 12 saat turun sizin için nişigrek? Bu күбрәк билет өчен 12 сәгать үтә торын түгел, бу күбрәк Акбарс өчен 12 сәгать тору. Поэтому тут и не может быть речи, по-другому и быть не могло. Акбарс алга! Индилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. 18-19 майда Қозанда холығыра Россия Ислам дүниясы деп аталған иқтисади форум узачак, онда 65 елден 2000 ярым делегат катнашачак. Бүгін форумға соңғы әзірлік мәсьәләләре турында федераль оештыру комитеты утырышында сөйлештілер. Қозанға Россия вице-премьері оештыру комитеті жетекшісі Марат Хыснуллин келді. Рөстәм Миннеханов форумның әһәмиятен ассызыклады һәм аның югары дәрәҗәдә үтәчәген ышандырып та әйтте. Быелдан Владимир Путин карары белән Қозан форумы федераль дәрәҗәдә уздырыла. Май айында Казанда узачак халыкара форумга әзерлек максатыннан бу йомгаклау утырышы иде. Анда әйтүләренчә, ул киң кылачлы һәм бай программалы булачак. Мисал өчен, 150 секция үтәргә тиеш. Шунда 750 белгеч икътисадтагы төрле тармак буенча тәҗрибә уртаклашачак. На протяжении 13 лет Казань форум проводится в Татарстане. Россия вице-премьеры оештыру комитеты җитәкчесе Марат Хыснуллин әйтүенчә, форумның асылы ислам дөньясы илләре белән Россия арасында икътисади багланышларны ныгыту. Настроены провести форум на высоком уровне. Без форумны иң югары дәрәҗәдә үткәрәчәкбез. Ил президенты Владимир Путин Россия һәр вакыт мөселман дөньясы белән үзара хезмәттәшлекне киңәйтәчәк дип һәр чак әйтеп килә. Безнең илләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуда төп рольне Казан форумы уйнарга тиеш. Ул быелдан федераль дәрәҗәдә үткәрелә. Монда транспорт буенча да килешүләр имзаланачак. Урта Азия илләре аша коридор булдырып, Һиндстанга, Иранга чыгарга планлаштырабыз. Через Казахстан, Туркменистан, через Азербайджан выйти на Иран, на Индию. Форумда катнашу өчен 65 илдән 2000 ярымнан артык кеше теркәлгән. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, бездә һәр кунак үзен уңайлы хис итәргә тиеш. Очрашуларның файдалы булуы да шарт. Хезмәттәшлек турында 75 килешү имзаларга ниятлиләр. Очень интересные стратегические направления, не просто халяль или серьезные логистические вопросы будут обсуждаться это сегодня для нашей страны, экономические вопросы, но и наша страна крупный производитель сельскохозяйственной продукции, и, конечно же, продукция халяль, она очень востребована. Много-много, но потом вопрос. Сегодня доступ к финансовым инструментам. Исламский банкинг пока у нас он только в разговорах. Это тоже хорошая возможность для нашей страны. Татарстанда форумга әзерлек буенча эшче төркемнәр булдырылган, атна сайын киңәшмәләр үтә. Форум көннәрендә чит илләрнең мәдәният министрлары катнашында ЮНЕСКО бөтен дөнья мәдәни мирасының төбәкләрнең тутырыклы үсешендәге роль дигән темага фикер алышачаклар. И в рамках будут рассмотрены продвижение опыта диалога между религиозными организациями России и государств исламского мира с целью дальнейшего сближения наших общих традиционных духовно-нравственных ценностей. Халыкара форум кысаларында эшлекле программадан тыш хәләл продукция тәкъдим ителгән күргәзмә дә була. Моннан тыш ислам дәүләтләреннән җыелган аш-су осталары үзләренең татлы һәм тәмле ризыклар әзерләү буенча программасында күрсәтәчәк. Ә инде 20-21 май көннәрендә форумның мәдәни программасы була. Аның кысаларында төрле илләрдән җыелган кунаклар Болгарга һәм Зөя утыру шәһәрчегенә барып, андагы шал тарих белән таныша алачак. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Марат Хыснуллин җитәкчелегендә юл мәсьәләләре турында да сөйләштеләр. Казан Экспода әлеге тармак эшчәнлегендә нәтиҗәле алымнар куллану буенча хөкүмәт комиссиясе утырышы үтте. Татарстанда юлларның 80%-ка якыны нормативка туры китерелгән. Ил буенча бу күрсәткеч 50% тирәсендә. Россия премьер-министры урынбасары Татарстан икътисади үсештә булган төбәк юллар төзелешен арттыру безнең өчен өстенлекле юнәлеш булып кала дип белдерде республика рәисе. Все, что мы с вами делаем, коллеги, в конечном итоге, чтобы люди были довольны, чтобы люди жили более комфортно. Узган ел юллар төзү һәм ремонтлауда ил буенча куелган бурыч үтәлде ди Марат Хыснуллин. 176 миллион квадрат метрлык юл эшләре башкарылган. Бу ил тарихындагы тәүге шундый зур күрсәткеч. Имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проекты нигезендә Россиядә юлларның 50% нормативка туры китерү планы 2 елга иртәрәк үтәлә. Быел өстәмә 140 миллиард сум акчада бүлеп бирелгән. Когда мы говорим, что у нас 50% дорог в стране региональных приведено в нормативное состояние. Төбәк юлларының яртысы тиешле сыйфатта эшләнде. Тик 18 субъектта бу соннардан ерак торалар әле. Монда билгеле Татарстанны үрнәк итеп куеп була. Республикада бу күрсәткеч 80%-ка якынлаша. Шуңа да бу юнәлештә әле эшлисе дә эшлисе.
Төбәк муниципаль юллар торышы башка илләр белән логистика мәсьәләләренә дә тукталды Марат Хөснуллин. Аерма алганда төньяк-көньяк транспорт коридоры төзелешенә. Это с двух сторон, западный и восточный, обход Каспия, выход через Иран. Иран аша Хиндстан һәм Хинд океанына чыгу күздә тотыла. Ислам дәүләтләре бу юнәлеш белән бик кызыксына. 18 майда үтәчәк форумда бу илләрдән вәкилләр булачак. Бу хакта фикер алышачакбыз. Иранда төп транспорт автомобиль. Алар юллар эшләнеп, бер шелтәргә тоташканны көтә. Тимер юл диңгез генә түгел, автомобиль трассалары ашада. Шуңа да тиз арада юллар төзү мөһим. Рөстәм Миңнеханов чыгышында республикада юл инфраструктурасын яхшырту буенча башкарылган эшләргә тукталды. Бүгенгә Татарстанда юллар озынлыгы 40 000 чакрымнан арта. Россия хөкүмәте ярдәме белән зур федераль проектлар тормышка ашырыла. Реализация указанных проектов позволит создать новые логистические маршруты, соединяющие республику с регионами Поволжья, Центральной России и Урала. Придаст дополнительный импульс к развитию межрегиональной кооперации в рамках санкционных ограничений. Рөстәм Миңнеханов юл эшләрен башкару вакыты һәм сыйфатына аерым басым ясады. Моның өчен төзелештә яңа төр материаллар кулланыла. В результате должен быть обеспечен положительный бюджетный эффект за счет ужесточения требований к подрядчикам по гарантийным срокам эксплуатации и, как следствие, увеличения межремонтных интервалов. Авыл юллары да игътибар үзәгендә ел сайын җирлекләрдә 700 чакрым юл төзелә һәм ремонтлана. Бу 900 меңнән артык кешенең яшәү шартларын яхшырту дигән сүз. Федераль юл программаларын булдырганда авыл кешеләренең мәнфәгатен күздә тоту мөһимлеген әйтә Рөстәм Миңнеханов. Утырыш ахырында имин һәм сыйфатлы юллар проектын тормышка ашыруда уңышка ирешкән төбәкләрне билгеләп үттеләр. Алар арасында Татарстан да бар. Гөлназ Сәйфетдинова, Яңа Гасыр каналы. М12 трассасының Мәскәү-Казан шәһәрләре арасындагы өлеше бу ел ахырында кулланылышка тапшырылачак. Менә Марат Хөснуллин соңыннан үткәрелгән юл төзелешенә багышланган киңәшмәдә әйтте. Анда Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнаша. Владимир Путин кушуы буенча М12 трассасын төмәнгә кадәр озынайту мәсьәләсе дә карала. Утырышта җиткерүләренчә кайбер участокларда төзелеш графиктан алда бара. Бүген тантаналы рәвештә видео элемтә аша Ака елгасы аша салынучы күпернең ике өлешендә тоташтырдылар. Уже в конце года, надеемся, будет открыто движение на всем протяжении автодороги от Москвы до Казани. Сегодня мы присутствуем на стыковке уникального искусственного сооружения, единственного вантового моста на этой автомобильной дороге, моста через реку Ака. Февраль башыннан Татарстанда 46 кеше кызамык юктырган, 20-се балалар, авыручыларның 80% Таҗикистаннан килүчеләр булып чыга. Калганнары Мисырдан, Бурятия, Мәскәү һәм Новосибирскидан килә. Бу чирне электрлүчеләр белән элемтәгә кергән 12 000 кеше ачыкланган инде, аларның 1400-нә прививкада ясыйлар. Кызамык юктырган кешеләрнең тәненә кызыл битчәләр чыга, тамак кызара, сулыш юллары ялкынсына, температурада күтәрелә. Прививканың моңа кадәр ясалганмы, юкмы икәнен үзең теркәлгән сырхауханәдә белергә мөмкин. Аны 1 һәм 6 яшьтә кудатмаганнар 55 яшькә кадәр эшләтә ала. Сегодня все-таки не иммунные лица есть, да? Бүген кызамыкка каршы иммунитеты булмаган кешеләр бар. Бу вакцина ясатырга теләмәүчеләр. Араларында прививканы кадатырга кирәклеген онытучылар да очрыйдыр. Шуңа чирне йоктыру куркынычы бар. Вакцинаны алырга кирәк. Татарстанда быел 938 кешегә толпанда кодалган. Бу әле табибларга мөрәҗәгать итүчеләр генә. Узган ел шушы вакыт белән чагыштырганда андыйлар 5 тапкырга күбрәк. Бу язның иртә килү белән бәйле ди белгечләре. Толпаннардан зыян күрүчеләр Казан, Ярчаллы һәм Түбән Камада аеруча күп. Республикада 385 гектардан артык мәйданда бу бөҗәкләрне агулаганнар. Алар таратучы йогышлы авыру энцефалиттан 3000-нан артык кеше прививкада кадаткан. Роспотребнадзорда табигатькә чыккан вакытта толпаннардан саклану чарасын күрергә бөтен җирне капларлык калын кием кияргә дә киңәш итәләр. Табиблар да транспортта бар, тик машина йөртүчеләр җитми. Ашыгыч ярдәм хезмәтендә шоферлар 35 000 сумга эшләргә теләми. Кадрлар кытлыгы мәсьәләсе ничек хәл итәргә җыйнуларын Реальное время интернет-газетасы журналистлары белешкән. Республикада 1 май яз һәм хезмәт көне уңайыннан бәйрәм яллары башлана. Бүген Казан Кремленә нәселләре белән бер һөнәргә тугры калган гаиләләрне, күркәм династияләрне чакырдылар. Кайберләре 2000 елга якын химия заводында эшләгән, икенчеләрнең кара алтын чыгаруда гомуми стажы 900 елдан артык. Сез республиканың алтын фонды, икътисад үсешенә дә, җәмгыятебезнең чәчәк атуына да аерылгысыз өлеш кертәсез, диде Марат Әхмәтов. Республика районнарыннан килгән 13 зур гаилә белән Рүзәл Шәрипов та танышып кайтты.
Бүген Кремльнең гамәви урыннар залында җылылык бөркеп тора. Монда республиканың үрнәк алырдай нәселләре җыелган. Аларны туганлык җипләре генә түгел, һөнәрләренә тугры калулар да берләштерә. Хезмәт династияләре вәкилләрен республика җитәкчелеге исеменнән Марат Әхмәтов сәламли. Ул Татарстаныбыз үсешенә керткән өлешләре өчен һәрберсенең кулын кысып рәхмәт җиткерә. Нәселе белән шушы үз язмышына, һөнәр осталыгына бирелгән шундый хыянәтсез язмыш кешеләре һәм ихлас кешеләр дип әйтгән. Алар безнең сөенечебез, андый кешеләребез, андый династияләр булу һәм чөнки шулар үрнәгендә без бөтен җәмгыятьне тәрбияләргә тиеш булабыз. Илебез һәм республикабызның киләчәк язмышы өчен әлбәттә андый шәхесләр бик кирәк. Ирле хатынлы Миңнегаян һәм Рамилә Мөхәммәтҗановлар энеләре Тимирхан Алабуга урманчылары. Әти-әниләре Мамадыш урман хуҗалыгында эшләгәндә танышкан, балалары да мәхәббәт тарихын кабатлаган. Насыйп ярларын табигатыбыз сагында торганда очрата. Нәселләрендә 15 онык һәм аларның 28 баласы бар. Безнең әтиебез һәм әниебезгә без белән бик горурланабыз. Алар 7 бала үстерделәр, бер кыз 6 малай. 6 малайның 3-без урман хуҗалыгы профессиясын сайлады. Урман хуҗалыгында эшләгәнебезгә бик горурланабыз һәм урман хуҗалыгында шушындый яхшы кешене очратканыбыз өчен Аллаһка Тәгалә рәхмәт әйтәм. Гыйниятуллиннар нәселендә исә 40лап кеше мөгаллим һөнәрен сайлаган. Алар география, рус теле һәм әдәбияты укытучылары. Барсын бергә санасаң, бу хезмәткә 1000 елга якын гомерләрен багышлаганнар. Хәзердә бу эшне дәвам итәләр. Руслан Гыйниятуллин Арчаның укучылар сарае, тормыш иптәше Гөлназ икенче мәктәп директоры булып эшли. Әтием экономист булуга карамастан, ул безгә кичкенәдән китапка мәхәббәт уятты. Һәрбер эшне башлаганда безне әти белән әни өйрәтәдер инде шулай дип, җиренә җиткереп, йөзгә кызыллык китерми торган итеп эшләргә кирәк кызым дип. Шәрифуллиннарның исә химия тармагында 318 туганы хезмәт куя. Уртак эшләү тәҗрибәсе 1917 ел. Алар Менделеевскидагы заводта туган якларында эшләгән һәм барысы да әби-бабаларының бер предприятиедә очрашып, тормыш кырып җибәрүләреннән башланган. Әти кайда эшли, шунда без бөтенебездә укыдык. КХТИны бетердек. Мин инженер-механик, минем сеңнеләрем инженер-технологлар, шуның өчен безнең бер ел шул химзавод Карповына ия. Ул бер завод ие бит. Шунда бөтенебез эшләп, бөтенебез танышып, бөтенесен шулай алайттык. Бүген Кремльгә 13 шундый һөнәри нәсел вәкилләре чакырылу иде. Зефировларның 680 еллык табиблык стажы бар. Зименнар 900 елны нефть тармагына багышлый. Биредә танылган мал табибы журналистлар нәселләре дә бар. Хезмәтләре алдында баш иеп, алар каршында артистлар да гаиләләре белән чыгыш ясый. Рузель Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанның бизнес вәкилләре Россия президенты каршындагы эшмәкәрләр хукукын яклау буенча вәкаләтле вәкил Борис Титов белән очраштылар, аңа үз проблемаларын һәм тәкъдимнәрен җиткерә. Мәсәлән, бизнес алып бару өчен ташламаларны арттыру, салым хезмәте белән турыдан-туры аралашу өчен бердәм электрон системасы булдыру, азык-төлекне маркировкалау өлкәсендәге кайбер кагыйдәләрне үзгәртүне сорыйлар. Мәгарифтә өстәмә белем алганда ана капиталыннан файдаланырга тәкъдим итәләр. Әлеге фикерләр Россия президентына җиткереләчәк, диде Борис Титов. Авыл хуҗалыгыннан, Муслим районынан килде эшмәкәр. Ул әйтәмне эмбрионнарны хәзер үстерәбез. Шул рәвештә 1 январьдан 2 рәвештә идәндә генә үстергә тиеш. Бу дөресме, бу хакмы, моны үзгәртеп буламы әле? Әлбәттә, Борис Юрьевич сүзләре буенча закон хәзер гамәлгә кергән. Борис Юрьевич сүзе буенча ул бу сорауны безнең Россия президентыбыз Владимир Владимирович Путинга атаячак. Исходя из них готовить доклад президенту. Бүген яңгыраган тәкъдимнәрдән чыгып, без Россия президентына доклад әзерләйбез. Татарстан эшмәкәрләр һәм кулланучылар хукукларын яклау буенча илдә алдынгылар рәтендә бу эш районнарда да тиешле дәрәҗәдә оештырылган. Әлеге юнәлештә республикада билгеле бер тәртип булдырылган. И самых безрисковых.
Татарстан галимнәре Бөек Ватан сугышы белән бәйле яңа мәгълүмат тапканы. Күптән түгел Белоруссиядә булганнар армия генералы Мәхмүд Гәрәев, Петр Гаврилов хезмәт иткән җирләрне күреп кайталар. Казанские ведомости газетасы баш редакторы Венера Якупова бабасының энесе җирләнгән урынны да укчыклый. Туган якны өйрәнүчеләрнең бүгенге конференциясендә фән эшлеклеләре Ринат Илкин белән Руслан Мәсәгутовларның китапларын тәкъдим иттеләр. Алар туган авыллары тарихы турында, татар төбәкчеләре оешмасы вәкилләре алдагы планнары турында да фикер алышты. Троицк шәһәре Оренбургка 280 ел, шуларга багышлап һәм без инде уйлыйбыз Магнитогорск ягыннан Баймак һәм Оренбургта беренче көн булып анда татарларны күтәреп безнең бит анда борынгы һәм Казакстанга Алла берсә Уральский шәһәрендә Актүбә һәм Гурьевка барып, чөнки анда Тукай җирләре аны өйрәнергә. Габдулла Кәриев эзләре буйлап сәфәр Иркутск шәһәрендә узучы фестивальдә катнашу, ачык репетиция оештыру. Бүген Казанның яшь тамашачы театры җитәкчелеге киләсе 2 айда тормышка ашырылачак проектлары турында сөйләде. 8 майда Габдулла Кәриевнең тууына 137 ел була. Бу көнне күренекле драматург эзләре буйлап сәяхәт оештыралар. Аның туган төбәге Нурлат районына кайталар. Артист спектаклен куячаклар. Халыкара гаилә көне уңайыннан Яралу дигән биюле музыкаль тамашаның премьерасы булачак. Артистлар аны театр каршындагы мәйданда тәкъдим итәргә уйлый. Җыелган акча балалар йортына тапшырылачак. 2 июньдә исә Байкальский талисман фестивалендә Тимур һәм Комета спектаклен күрсәтәчәкләр. Сезон 23 июньдә ябыла. Фотокүргәзмә һәм заманча яшьләр тамашасы да әзерлиләр. Төрле буын вәкилләре белән очраштык, театрның дуслары, театр белән бергә проектлар эшләгән шәхесләр белән очраштык. Шул ук вакытта безнең премьераларыбыз чыгып барды. Урам һәм шәһәр форматлары без төрле яшьләргә таба инде үзенә күрә адымнар ясадык. 30 июньдә тамашачыларыбызны ачык репетициягә чакырабыз. Александр Гринның «Ал җилкәннәр» исемле повесты буенча тамашачы тамаша залында түгел, сәхнәдә утыра. Сәхнә алдыннан теге балык җәтмәсе белән, диңгез булгач балык җәтмәсе белән алар шулай шикләнеп куела да, безнең тамаша залы диңгезгә, океан пространствосына әйләнә. Бу минутларда пирамида күңел ачу үзәгендә Болгар радиосы оештырган зур концерт тәмамланып килә. Үткәннәр сагындыра дигән тамашада легендар шәхесләр Илхам Шакиров, Әлфия Абзалова, Хәмдүнә Тимергалиева башкарган җырлар яңгырый. Безнең арабыздан киткән данлыклы артистлар турында истәлекләр дә тәкъдим ителде. Пирамидада хезмәттәшем Рания Абдрахманова эшли. Рания, концерт нинди тәэсирләр калдырды? Сагындыра концерты әле дә дәвам итә. Инде 2 сәгать дәвамында тамашачы тында алмый татар халкының популяр, танылган легендар җырларын тыңлый. Моңа кадәр концерт программасында гадәттә узган гасырның 70-нче, 80-нче, 90-нчы еллардагы җырлары яңгыраса, быел исә нигездә Илхам Шакиров, Әлфия Абзалова һәм Хәмдүнә Тимергалиева җырлары яңгырый. Программада гына түгел, алып баручыларда да үзгәреш бар. Быел сәхнәдә Болгар радиосы диджейларын гына түгел, Татарстанның ат казанган артисты, танылган диктор Фәйрүзә Мәсгутны да күрергә мөмкин. Тамашачы аның тавышын Казан метросында һәм җәмәгать транспортында да ишетә. Без сезне үткән дәвергә чакырабыз. Бердә инде өлкән буын җырчыларда катнаша, яшьләр дә. Шул рәвешле инде без менә буыннар бәйләнешен күрсәтәсебез килә һәм инде төп максаты ул килгән тамашачыларга хатирәләрне яңартып, хисләр бүләк итү. Концертның форматы да үзгәргән. Быел сәхнәдәге экранда башта Илхам Шакиров, Әлфия Абзалова, Хәмдүнә Тимергалиева үз җырларының беренче куплетын башкара, татар эстрадасы җырчылары аларны заманча аранжировкада дәвам итә. Беренче куплетта инде Әлфия апа экранда җырлый, мин басып карап торам, икенче куплетны мин җырлыйм. Бу инде Әлфия апа белән бергә дуэт җырлаган кебек килеп чыга. Бу минем өчен әйтеп аңлатып булмый торган хисләр. Җырым ишеп кайтам. Күбрәк мин аны Илхам абый җырлавында ишет беләйдем ул җырны. Оннан соң шактый җырчылар аны башкарды. Зөһрә Шәрифуллина өчен концерт бигрәк тә истәлекле. Ул 1981 елдан башлап Илхам Шакиров белән бер төркемдә җырлаган. Әлфия Абзалова белән дә сәхнәдәш, Хәмдүнә Тимергалиева белән җан дуслар булганнар. Өчесен дә бик хөрмәт итәм, яратам. Аларны мин бик сагынам. Быел концертка театр артистлары да чакырыла. Камал театрыннан Әсхәт Хисмәт һәм Фирая Акберова шулай ук җырчыларның матур әсәрләрен башкарды. Мин үзем җырчы түгел, театр
театрда жырлап эшләүче артист дип әйтәм үземне. Шуңа күрә, өлкән буын җырчыларның җырларын бик яратам, борынгы җырларны бик яратам. Алар минем күңелгә кирип калган яшьлек белән. Концертның мақсаты шулай итеп буыннар арасында бәйләнеш булдыру. Проектта 2 дистә җырчы катнашкан һәм аларның һәрберсе эшендә залдагы меңләгән тамашачы эшендә Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова һәм Хәмдүнә Тимергәлиева иҗаты бәясез мирас. Рәхмәт Рания, турдан-туры элемтәдә пирамида күңел ачу залыннан үткәннәр сагындыра дигән концерттан турдан-туры элемтәдә иде. Җомга хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы белән сезне Эльвина Насыбуллина таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз. Габделфәт Сафин 26 май Ижауда Аксион концертлар залында юбилей концерты 26 май Ижау Габделфәт Сафин. Яшикләве 6+. Оцените премиальные внедорожники Exit. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ. Только в апреле. В Exit-центре РРТ автомобиль Exit с преимуществом до 1 миллиона рублей. Подробности на Чуйкова 54Б. Звоните 207-2080. Ихтибар профимастер ателье һәм химчисткалар шелтәрендә апрель азагына кадәр акция. Профимастер һәр кем өчен сыйфатлы Италия химчисткалары. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Көн чыгышның сихри бизәкләре. Зауыклы хыял бизәкләренә үрелгән нәфис алтын сызыклар. Миллионлаган йөрәкләрне яулаган бизәнү әйберләре. Көн чыгышның алтын сихри коллекциясе белән бергә балка. Оператор шелтәрендә ювелирочка телеканалын карагыз. Колорадский жук атакует! Старые средства не действуют. Жукобор Экстра. Тройной удар. Жукобор Экстра. Конец всем вредителям. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Үткән яңгырлар кар калдыкларын бөтенләй юкка чыгарды. Республикабызда уңайлы һава шартлары урнашты. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көнчыгыш Бөгелмә Баулы Ознакайда кояш чыгачак, явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 22 градус җылы, төнлә 7 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршаулы, Алабугада шулай ук кояшлы, көндез 21 градуска кадәр җылы. Төнлә уртача температура +6 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида аяз һава. Көндез температура уртача +20 градус, төнлә уртача 4 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава. Көндез якынча 23 градус җылы, төнлә уртача температура +6 градус. Көньяк көнбатыш Болгар Буа Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез уртача температура 24 градус җылы, төнлә шулай ук 6 градуска кадәр җылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта кояш сөендерәчәк, явым-төшем көтелми. Көндез уртача температура 23 градус җылы, төнлә +8 градус. Алдагы тәүлектә җәйге һәм җылы һава торышы фаразлана. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Башкалабыз Казанда алмашынучан булытлы һава көндез 24 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +10 градус. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студиядә Эльвина Насыбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.